Созвездие йылдызлык Татарстанның еш талантлары өчен Россия күләм таныта һәм иҗади юнәлеш бирә торган тулы бер хәрәкәткә үрелгән проект. Республиканың зона ара сайлап алу турлары уза. 17 мартта арча талантлары барлана. Безнең хәбәрчеләр Әгерҗидә узган чараны күреп кайтты. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән киләчәк буынның иҗат элитасы булдырыла. Проект лауреатлары Татарстан һәм Мәскәүнең әйдәп баручы югары уку йортларын тәмамлый. Әгерҗидә финалга узучыларны котлаганда Нурия Хашимова нәкъ шуны искәртте. Сезне барыгызны да бүгенге Созвездие йылдызлык фестивале белән Татарстан Республикасы аппараты җитәкчесе Әсхат Әхмәтович Сафаров исеменнән иң изге теләкләрне юлларга һәм тәбрикләргә сезне рөхсәт итегез. Шуннан да безнең фестиваль Созвездие йылдызлык 22 ел буе үзенең юлы белән, үзенең гадел, үзенең матурлыклары белән 22 ел буе һәрберебезне зата бара. 22 ел зата барган фестивальдә бу юлы Аксубай, Әгерҗе, Менделеев, Актаныш, Чистай, Мөслим, Минзәлә районнарыннан килгән балалар чыгыш ясады. Әнә ничек сәхнәдә ут уйната Татарстанның мәдәни үсешен дәвам итәсе киләчәк буын. Берсеннән-берсе талантлы. Шуңа да жюриларга сайлап алу җиңелләрдән булмады. Карагыз әле бу балалар, җырлар, биюләр барсы да үз илен яратып, үз халкы белән горурланып, үз биюләребезне бийбез. Шуңа кадәр бу балалар безнең настоящий геройлар, име балалар. Сезне без чакырабыз суперфиналга, Казанга. Казанга суперфиналга күбесенчә Аксубай, Яңа Чишмә һәм Чистай районнары балалары үтте. Мөршидә Җиһан, Руслан Шихабетдинов, Татарстан яңалыклары.